Шашка баталияләре Куропаткиннар гаиләсендә көндәлек күренеш. Җиңүчедәге бер Миңнегөл ханым. Район хәтта республика ярышлары призерын отам димә инде. Шулай да Хуҗабикә иренә дә җиңеп чыгу мөмкинлеге бирә. Аның яраткан уенын ардыга ул әле өйрәнеп кенә килә. Һәр көнне без университетка, бер көнне бездә уйныйбыз, иптәш кызым белән бер көнне анарга керәбез. Һәр көнне 1-2 сәгать уйнап чыгам. Миңа интересно, университетым килеп тора. Үткән ел Аксубайга бардым, анда да беренче урын алдым. Казанга барганым бар, Елабугага, һәммәсендә призовой месталар алып кайтам. Аксубай районы Шәрбән авылы кызы 17 еллап Төркмәнстанда тора. Мамык заводында эшли. 91 елда тормыш иптәше Сергей белән Нурлатка күчеп килә. 2 еллап шикәр заводында хезмәт куя, 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Миллионлаган кешеләр алып баручы тормыш рәвеше. Ләкин Миңнегөл Куропаткинаның тумыштан күзләре начар күрә. Мин -19 дип шаярта ул күзләре турында сорагач. Тормыш яратучанлыгы исә күпләрне сокландырырлык. Аның чыгым Регина. Осы кичкенә улым мына Рамил белән Лена киленем. Мына монда мала анагыбыз Тимур. Монда без утырабыз. Шушы фотоларга карап, сөенәбез, без киләбез, карыйбыз, шатланабыз. Балаларыбызның шулай яхшы булуына бик шатланабыз. Малайларым да бик яхшы, киленнәрем тагында. Киленнәрем яхшы булганга, малайларым яхшыдыр. Кыдагылар в общем подружкалар кебек. Кадагилар кебек тә тегелбез. Бабайым белән дә Аллага шөкер шулай аяк өстендә йөреп тора, постелда ятмый. Бер-беребезгә минем давление булса, ул дарулар китерәм. Анарга мин итәмен. Тормышыма бик канәгать. Тормыш һәм спорт сөючән гаиләдә бүген Бөтендөнья сукырлар җәмгыятенең Нурлы җирле оешмасы җитәкчесе кунакта. 95 елдан бирле Миңнегөл Куропаткина җәмгыять әгъзасы, ревизия комиссиясе рәисе, җәмгыять тормышында актив катнашучыларның берсе. Әлеге визиты белән Зинаида Богданова Аккул таякчыгы акциясына старт бирде. На сегодняшний день нашей Нурлатской местной организации 270... Бүгенге көндә безнең Нурлат җирле оешмасында 275 кеше исәпләнә. Аксубай, Чирмешән, Нурлат районнарына хезмәт күрсәтәбез. Нурлат районында 115 әгъзабыз бар. Без аларның өйләренә йөрибез. Тиздән инвалидлар декадасы башлана. Хәзер Аккул таякчыгы айлыгы бара. Транспорт чарабыз булмаса да, барысына да йөреп чыгарга тырышабыз. Урын өстендә ятучыларга аерым игътибар бирәбез. Алар безгә төрле сораулар белән мөрәҗәгать итә. Проблемаларын шишәргә булышабыз. Безнең көчтән килмәсә, тиешле органнарга мөрәҗәгать итәбез. Нурлат җирле оешмасы 65 ел гамәлдә. Шуларның 30-сы дәвамында бюроны Зинаида Игнатьевна җитәкли. Бик актив, тормышны яратучан кешеләр ди ул оешма әгъзалары турында. Өстәл тутырып камыр ризыклары пешергән Миңнегөл Куропаткина безне тагы бер кат моның шулай икәненә инандырды. Бүген пешердем лепешка. Минем бабай ипи ашамый, ул һәр вакыт шушы лепешканы ярата. Мин анарга һәр көнне свежий лепешка пешерәмен. Шуны ярата. 3-5 мак пешерәм һәр вакытта. Аннан внучкаларыбыз звонит итә, Вика, маленький пельмень давай. Пельмень ясап итәм аларга. Пирожкилар ясыйм. Вот голубцы яраталар, голубцылар ясыйм. Пешерергә яратам, бөтен һәр вакыт пешереп торам. 13 ноябрь халыкара сукырлар көне. Сукырлар да, начар күрүчеләр дә түгел дияр идек без. Дөньяның мәшәкатьләренә вакланмыйча, яшәүне һәр мизгелен кадерләп яшәүчеләр алар. Без яхшы күрүчеләр кайчак мөһим дип санамаган әйберләрдән тәм табып яшәүчеләр.